Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Балакова шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Агрусев Дамир Кяшаф улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Лилия, кайнатасы Равил Дәүләтшевич, кызы Динара, кияве Рамил, оныклары Эмиль һәм Марсель, апасы Гөлсем, җизнәсе Рифат, племянниклары Руслан, Эльдар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, сөекле улым, яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез һәм туганыбыз 1966 елның 22 ноябрендә якты дөньяга аваз сала. Язмыш сылтавы буенча гаиләсен барлыкка китереп, туган якларыннан читкәрәк китеп, Саратов өлкәсендә үз тормышын булдыра. Бергә яшәгән вакыт эчендә, кадерлем, без синең белән бу дөньяның суларын да кичтек, утларын да йоттык дигән сыман. Син туган балаңа шул кадәр үз җылыңны бирдең. Ул сөелеп, әти кызы булып үсте. Минем бәхетем синдә булды. Тора-бара син миңа тормыш иптәше генә түгел, иң ышанычлы кешем, дустым да, сердәшем дә, киңәшчем дә булдың. Бер сүз белән әйткәндә, бөтен җиһаныма әверелдең. Синең йөзеңнән мин берне аңлыйм, син бәхетле. Мин беләм, кай вакытта йокыңны да туйдырмыйча, саулыгыңны да кызганмыйча син шул гаиләң, балаларың өчен эшлисең. Шуңа күрә Аллага шөкер, тормышыбыз тулы. Бу барысы да синең тырышлык аркасында. Сөеклем, юбилей көнендә тагын бер тапкыр яратуым турында әйтәсем килә. Бел, мин синең белән соңгы сулышыма кадәр янәшәңдә булырмын. Кыз балаларның бәхете ирдән уңуда диләр. Дөньяны күргән өлкәннәр бигрәк белеп сөйлиләр. Тормыш иптәшем Дамирның 55 яше бүген. Кояш нурлары җылыта безнең гаиләбез күген. Егет һәм кыз бер-беребезгә бик яшьли гашыйк булдык. Озакламый да йөрешкәч, ниһаять тормыш кордык. Мәхәббәтнең җимешләре матур кызыбыз туды. Әтисе иш аның өчен барысына әзер булды. Дамирын гомере буе гаиләм диеп яшәде. Бергә яшәгән елларда тупас итеп дәшмәде. Нык, җылы канатын җәеп давыллардан саклады, гайбәтләрдән аралады, усаллардан яклады. Инде картлык көннәрдә дә язсын бергә булырга, сөеклем һәм кадерлем дип хөрмәт итеп торырга. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза безнең өйне белмәсен. Кайгы-хәсрәт, авыртулар ишек ачып кермәсен. Фәрит белән кавыштырган язмышыма мең рәхмәт. Синең белән тормыш юлын үтүләре бик рәхәт. Кадерле әтием, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син мине эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Мин синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән оныкларыгызны үстерешеп, олы тормышка бастырып, онык-чалар күреп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Туган көнең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшен тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Хөрмәтле Дамир Кяшафович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә бары сезнең өчен генә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Утырмышта гомер безнең башы, тормышыңда юлдаш булсын зур кояшлы балык кышың. Бүген синең туган көнең, кыйналы сузат җырла кел. 100 яшеңдә исләреңә төшәрлек булсын давыл кел. Бүген синең туган көнең, кыйналы сузат җырла кел. 100 яшеңдә исләреңә төшәрлек булсын давыл кел. Вакыты сулар, үтте еллар гомер көзгесе. Бүгенгедәй матур булып, дөрес яшәү билгесе. Бүген синең туган көнең, кыйналы сузат җырла кел.
yaşında hislerine düşerli bulsun davke. Kıyaş jirdesin var merhametle izge can. Yaşı geldik birge dol tamirları sıpan. Bugün senin tuğan günün Kıynalı suda cırla gel. 100 yaşında hislerine düşerli bulsun davke. Bugün senin tuğan günün Kıynalı suda cırla gel. 100 yaşında hislerine düşerli bulsun uluke. 100 yaşında hislerine düşerli bulsun davke. Düşerli bulsun davke.